Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 13 май сишәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.nokta trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Израиль белән Америка Кушма Штатлары арасында АКШ илбашы Дональд Трамп командасының Фәләстин каршылык күрсәтү төркеме Хамас белән төзегән килешүе сәбәпле киеренкелек көчәя. Бу килешү Израиль Америка гаскәре Эден Александрны азат итүне тәэмин итә, әмма җирле мәгълүмат чаралары хәбәр итүенчә, бу процесс Тель-Авив белән координацияле рәвештә алып барылмаган һәм бу кайбер даирәләрне тынычсыз иткән. Израильнең 13-нче канал телевидениесе хәбәр итүенчә, Премьер-министр Беньямин Нетаньяху Вашингтон белән көчле мөнәсәбәтләрне күрсәтергә тырышса да, ике ил арасындагы бәйләнешләр көннән-көн тагын да киеренке була бара. Англиядә кеше хукуклары оешмалары хөкүмәтнең карарларын мәхкәмәгә бирә. Моның сәбәбе Англиянең Израильгә хәрби очкыч детальләре җибәрүе һәм шул рәвешле үз сүзләре белән әйткәндә Газадагы геноцидта катнашуы. Бу хукукый көрәшне Фәләстин хукуклары төркеме Әл-Хак җитәкли. Аны яклаучылар арасында Халыкара ярлыклау оешмасы, кеше хукукларын күзәтү оешмасы һәм Оксфам кебек мөһим оешмалар бар. Аларның максаты бигрәк тә F-35 хәрби очкычларында кулланылучы Англиядә эшләнгән детальләр экспортын туктату. Ливия башкаласы Триполида бәрелешләр башланганнан соң вазгыять шундук кискенләште. Рәсми затлар халыкның иминлеген саклау өчен өйдән чыкмаска чакырдылар. Сәламәтлек саклау министрлыгы Триполи һәм тирә-як хастаханәләрдә гадәттән тыш хәл игълан итте. Министрлык Триполи һәм аның тирә-ягындагы барлык хастаханәләргә, медицина үзәкләренә һәм бәйләнешле оешмаларга мөмкин булган ашыгыч хәлләргә әзер торырга һәм максималь әзерлек дәрәҗәсендә эшләүне дәвам итәргә күрсәтмә бирде. Мәгариф министрлыгы исә җирле җитәкчеләргә дәресләрне һәм имтиханнарны кирәк булган очракта гамәлдән чыгару вәкаләте бирде. Халыкара җәмәгатьчелек тарафыннан танылган Ливия хөкүмәтенең эчке эшләр министрлыгы икенче бер игъланга кадәр һәркемне өйдә калырга, тышка чыкмаска чакырды. Ливия Әл-Ахрар телеканалы хәбәр иткәнчә, транспорт министры урынбасары Виссим Әл-Идриси Митига халыкара аэропортында һава хәрәкәтенең вакытлыча туктатылып торуын раслады. Бераз соңрак аэропорт җитәкчесе Ибрахим Фаркаш техник яктан һава операцияларында үзгәреш булмавын, һава киңлегенең имин һәм ачык булуын белдерде. Birleşken Milletler Uyuşmasының Ливияга ярдәм миссиясе Триполидагы хәрби хәрәкәтлелек һәм арткан киеренкелек турындагы хисапларны якыннан күзәтеп баруын белдерде. Миссиядан ясалган белдерүдә барлык якларга киеренкелекне тиз арада киметергә, провокацион гамәлләрдән баш тартырга һәм каршылыкларны диалог аша чишү чакыруы ясалды. АКШның Ливиядагы илчелеге дә X платформасында БМО чакыруын кабатлап Триполида киеренкелекне киметергә чакырды. Ливия 2011 елда элекке лидер Муаммар Каддафи 40 еллык хакимияттән бәреп төшерелгәннән соң даими рәвештә хаос эчендә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ илбашы Дональд Трамп сишәмбе көнне Фарсы култыгы сәфәренең беренче тукталышы Сугуд Гарәбстанына килде. Бу тур Катар һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә үз эшен ала. Трамп якын көнчыгыштагы кайнар нокталар турында килешүләргә ирешү авыррак булганга, бизнес килешүләре турында сөйләшүләр алып барырга ниятли. АКШ илбашы Tesla җитәкчесе һәм үзенең киңәшчесе Илон Маскта кира торган күренекле американ бизнес лидерлары белән бергә беренче тукталышын Риядта ясады. Анда Трамп Сугуд Гарәбстаны Америка инвестиция форумында катнашачак. Ул шәршәмбе көнне Катарга һәм пәнҗешәмбе көнне Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә юл тотачак.
Сугуд Гарәбстаны һәм АКШ еллар буе ныклы мөнәсәбәтләрне саклап килә. Ул патшалыкның нефт һәм АКШның именлек тәэмин итүе нигезенә корылган. Трамп пәнҗешәмбе көнне Төркиягә дә сәфәр кылырга мөмкин. Анда ул Русия илбашы Владимир Путин һәм Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский белән очрашу мөмкинлеге турында белдерде. Бу Трампның яңа чорында икенче чит илгә сәфәре. Беренчесендә Римда Папа Францискның җеназасына барган иде. Һәм бу сәфәр хәзерге геополитик киеренкелек вакытына туры килә. Украинадагы сугышны туктату өчен тырышлыклар белән бергә Трамп администрациясе Газа өчен яңа ярдәм механизмны алга сөрү һәм Израиль хөкүмәте рәисе Беньямин Нетаньяхуга яңа утны туктату килешүенә ризалашырга басым ясый. Трампның якын көнчыгыш сәфәре икътисади мәсьәләләргә юнәлтелгән булса да, ул региондагы геополитик мәсьәләләргә дә тәэсир итәчәк. АКШ белән Кытай дәвам итүче сәүдә сугышын 90 көнгә туктатып туру турында килеште. Ике якта авыр тамгахана салымнарын идарә ителә алырлык дәрәҗәгә төшерәчәкләрен җиткерде. Әлеге мөһим адым атнаханда уздырылган югары дәрәҗәле сөйләшүләрдән соң ясалды. Бу илбашы Трампның тамгахана салымнары белән башкаткан ике яклы җавап кайтарудан бирле беренче җитди үзара сөйләшү булды. АКШ казна министры Скотт Бессент сөйләшүләрнең конструктив һәм хөрмәткә нигезләнгән булуын, ике якның да хезмәттәшлек өчен ачык тотыш күрсәтүен белдерде. ПКК террор оешмасы 40 ел дәвам иткән хатын-кызлар, балалар һәм сабыйларны да кертеп меңләгән гаепсез кешенең гомерен өзгән канлы гысьянын туктатуын һәм корал ташлавын игълан итте. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан моннан соң адымнарның бик мөһим булачагына басым ясады. Хакан Фидан Анкараның бу карарның эчкерсез үтәлү-үтәлмәвен якыннан күзәтәчәген белдерде. Әгәр бу адым чыннан да ясала икән, бу һәркем һәм төбәк тынычлыгы өчен зур аргырыш булырга мөмкин диде. Пакистан армиясе сишәмбе көн ясаган белдерүендә күрше Һиндстан белән хәрби берлеш вакытында 11 хәрби һәм 40 гражданлы һәлак булуын җиткерде. Бу атом төш коралына ия ике ил арасында атнахырында АКШ башы Дональд Трамп тарафыннан игълан ителгән утны туктату килешүеннән соң булган. Армиянең белдерүендә булай диелә: тыныч халыктан 40 кеше, шул исәптән 7 хатын-кыз һәм 15 бала һәлак булды. Шулай ук 121 кеше яраланган. Белдерүдә моннан тыш 11 хәрбинең һәлак булуы һәм 78 армия һәм һава көчләре хезмәткәренең яралануы җиткерелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү. Татарстан башкаласында 13-18 май көннәрендә Казан форум 2025 халыкара икътисади форумы уза. Аның кысаларында Казан хәләл маркет халыкара сәүдә ярминкәсе оештырыла. Анда 10 илдән җитештерүчеләр үз продукциясын тәкъдим итәргә җыена. Хәләл сәүдә мәйданчыгында ислам илләренең әйдәп баручы компанияләреннән тиешле сертификация белән азык-төлек, кием-салым, аксессуарлар, косметика һәм башка товарлар сатып алырга мөмкин булачак. Бу юлы ярминкәдә Русиянең 15 төбәгеннән, шулай ук 9 дәүләттән Әфганстан, Пакистан, Казакстан, Азәрбайҗан, Кыргызстан, Төркия, Иран, Һиндстан һәм Сенегалдан 150дән артык компания катнаша. Ярминкәгә 40 меңнән артык кеше килер дип көтелә. Хәзерге вакытта Татарстанда 150дән артык хәләл продукция җитештерүче исәпләнә. Шуларның 20гә якыны экспортка юнәлдерелгән. Форумда татар ашлары тарихына багышланган күргәзмә дә оештырылачак. Бу хакта Татарстан рестораторлар һәм ательерлар ассоциациясе генераль директоры Галина Шәрәфетдинова сөйләде. Быел без Казан форумда беренче тапкыр милли татар ашларына багышланган экспозиция тәкъдим итәчәкбез. Без индустрияның 80нче еллардан бирле ничек үсүен күрсәтәчәкбез. Татарстан аш-су юнәлешендә уникаль төбәк. Бүгенге көндә милли ашларыбызның традицияләрен саклауга һәм камилләштерүгә зур игътибар бирелә дип аңлатты ул.
Тумышы белән чаллыдан хәзерге вакытта Американың Сан-Франциско шәһәрендә яшәүче милләттәшебез Лилия Батталова АКШта беренче татар ашлары кафесын ачып җибәргән. Инде 8 ел Сан-Францискода яшим. Ирем Кристофер аш-су остасы. Татарстанга сәяхәттән соң ул татар ашлары кафесын ачырга тәкъдим итте. Миңа бу идея ошады һәм без шулай итеп Ай-Дә кафесын ачтык. Исеме кызларыбыз Айла һәм Дә исемнәреннән килеп чыккан. Безнең ризыкны татып караган һәркемгә ул ошый. Мондагы кешеләр яңа ризыкларны сынап карарга әзер дип сөйли ул Татар информ мәгълүмат агентлыгына. Аның әйтүенчә, һәркем татар халык ашларын яратып ашый. Кафеда 3 пишмак, пәрәмәч, кыстыбый, шәкшәк, токмачлы аш кебек ризыклар тәкъдим ителә. Аеруча кыстыбыйны яратып ашыйлар. Барысы да хәләл. Безнең турында берничә тапкыр җирле газеталарда һәм җәмәгатьчелек битләрендә яздылар ди Лилия Батталова. Татарстан кинематографистларының яшь командасы төбәк кинематографына ярдәм фонды оештырган документаль кино конкурсында республиканың бердән-бер вәкиле булды. Гаилә кыйммәтләре һәм татар мәдәнияте турында фильм төшерү өчен авторлар 1,7 миллион сум күләмендә грант алган. Бу хакта Татарстан яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы хәбәр итә. Сюжет үзәгендә Удмуртиянең 340 елдан артык тарихка ия борынгы татар авылы Кистем булачак. Бу урынның үзенчәлеге шунда ки, анда яшәүчеләрнең күпчелеге бер үк Касыймов фамилиясын йөртә. Бу авылның килеп чыгышы белән бәйле. Анда яшәүчеләр патша улы Касыймның нәселен дәвам итә. Ел саен биредә нәсел бәйрәме уздырыла. Бу кечкенә авылны мәдәни җәлеп итү ноктасына әверелдерә. Бу үзенчәлекле тарихны саклап калу һәм бердәмлекнең уникаль очрагы. Бу татар халкы өчен генә түгел, гомумән ил өчен дә кыйммәтле дип уртаклаша фильмның идея авторы һәм режиссер куючы Әмир Галиәскәров. Документаль фильм Касыймовлар гаиләләренең хәзерге көндәлек тормышына, аларның гореф-гадәтләренә, тәртибенә, бәйрәмнәренә һәм гаилә үзенчәлеген формалаштыруда мәдәниятнең роленә кагылачак. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов Мәскәүдә Зур театрда Мария театры гастрольләре кысаларында күрсәтелгән Шүрәле балетын карады. Бу хакта Татарстан рәисенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Тамаша башланыр алдыннан Рөстәм Миннеханов Мария театрының дирижеры, сәнгать җитәкчесе һәм генераль директоры, Зур театрының генераль директоры Валерий Гергиев белән әңгәмә корды. Шүрәле композитор Фәрит Яруллинның 3 актлы балеты. Композитор үлгәннән соң Тукай премиясенә лаек була. Балетның либреттосын Габдулла Тукайның шул исемдәге поэмасы буенча Әхмәт Фәйзи язган. Әсәр 1941 елда иҗат ителә, ләкин беренче тапкыр 1945 елның 12 мартында гына Татар дәүләт опера һәм балет театры сәхнәсендә куела. Яруллин үзе 1943 елда фронтта һәлак була. 1950 елда Леонид Якобсон куелышындагы Али Батыр исемле балет ул вакытта Киров исемендәге опера һәм балет театры дип аталган Мария театры сәхнәсендә куела. Музыканың яңа редакциясын композиторлар Валентин Власов һәм Владимир Фере әзерли. 1971 елда балет Шүрәле исеме астында яңартыла. Капиталь яңарышы 2009 елда Мария театры тарафыннан гамәлгә ашырыла. Бөек җиңүнең 80 еллык юбилее уңаеннан Биектау районы Ташлы Кавал авыл җирлегендә бөек татар шагыйре Муса Җәлилгә багышланган Моабит дәфтәре скульптура композициясе ачылды. Проект шушы авылда туып үскән эшмәкәр иганәче Рифат Исламов һәм аның абыйсы эритеп ябыштыру остасы Ринат Гыйбадуллин тарафыннан булдырылган. Бөек җиңүнең чираттагы юбилее алдыннан ике туган татар халкының герой шагыйре һәм Бөек Ватан сугышында батырларча көрәшкән каһарман авылдашлары истәлегенә багышлап яңа һәйкәл булдыру нияте белән яши башлый. Алар бу композицияны бергәләп киңәшләшеп, фикерләшеп башкарып та чыга. Композиция өстәл формасында эшләнгән. Өстәлдә кызыл, ак ромашкалар бәйләме ята. Янәшәдә ачылган китап, анда Җәлилнең Кызыл ромашкалар шигыре уелган. Композициядә шагыйрьнең башка шигырь китаплары да урын алган. Моабит дәфтәре Муса Җәлилнең Берлиндагы Моабит төрмәсендә тоткынлыкта язылган шигырьләр циклы.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруны әзерләгәндә Интертат электрон газеты, Татар информ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Дөнья тарихындагы иң канлы сугышларның берсенең зур дуслыкка нигез салуын беләсезме? Беренче бөтен дөнья сугышының иң әһәмиятле фронтларыннан берсе булган Чанаккале фронты тарихтагы иң канлы сугышлар булган һәм һәр квадрат метрга 6000 ядрә төшкән, тулаем 500 мең кеше һәлак булган сугыш мәйданы иде. Әлеге җирләрдә бер-берсен бөтенләй белмәүче илләрнең гаскәрләре бергә күмелде. Берлектеш дәүләтләрнең көчләре арасында бик ерак җирләрдәге өйләрен ташлап Британия армиясендә сугышу өчен килгән Австралия һәм Яңа Зеландия, ягъни кыскача Анзак дип йөртелүче гаскәриләр була. Алар һәм төрек гаскәриләре яу кырында бары бер-берсенә каршы сугышып кына калмый. Бәрелешләрдән туктап торган вакытларда араларында хөрмәт хисе белән кешелек мөнәсәбәтләре һәм дуслык туа. Фронтта кирләрен юып элү өчен окоплардан чыккан гаскәриләр бер-берсенә атарга уйламый да. Булай гына да түгел, окопларыннан тәмәке, шоколад, киптерелгән йөзем, инҗир һәм бүләклек әйберләр җибәрешәләр. Сугыш беткәннән соң Анзак армиясе командиры генерал Готли Госманлы көчләренә бер юллама калдыра. Анда ул Анзак каберләренә хөрмәт белән карауларын сорый. Чынлыкта мондый юллама ясау һич кирәк түгел иде, чөнки төрекләр сугышта һәлак булган барлык гаскәриләрне үз балалары шикелле үк карый. Анзак гаскәрләре ярга чыккан култыкны үлгәннәр истәлегенә Анзак култыгы дип атадылар. 1915 елда Гелиболуда аларның ярга чыгу көне 25 апрель Анзак көне дип кабул ителде. Илдә сулых, дөньяда сулых дигән Мустафа Кәмал Ататürkнең 1934 елда Анзакны искә алу чаралары өчен ясалган юлламасы бик мәгънәле. Бу илнең җирләре өстендә каннарын түккән каһарманнар. Монда дус ватанның җирендә ятасыз. Хозур һәм тынычлыкта йоклагыз. Сез төрек аскәриләре белән янәшә, кочаклашып ятасыз. Ирак җирләрдән балаларын яуга җибәргән аналар, еламагыз. Балаларыгыз безнең кочагыбызда. Хозур эчендә һәм тынычлыкта мәңгелек йокыга талды. Алар бу җирләрдә җан биргәннән соң безнең балаларыбыз булды. Хәзерге вакытта һәр ел тарихның иң канлы сугышларының берсе булган Гелиболудагы искә алу тантаналарында йөзләгән төрек, австралияле һәм Яңа Зеландияле бергә җыела. Анда һәлак булучылар өчен дөньядагы тынычлык өчен дуга кылалар, теләкләр теләнә. Шуңа күрә дә Чанаккале зур сугыш кадәр үк зур дуслыкны һәм кешелекне дә бөтен дөньяга күрсәткән урын буларак кабул ителә. Буларны беләсезме? Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna
тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан топшыла. Ярты саатлык топшыларыбыздың кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.